Birinчиден татарлар турында гына булса да, ул татарларга гына мөрәҗәгать түгел, татарлар турында гына фикер түгел. Менә шушы татар милләте халкыбыз турында әйтү ул зиялыларга бер ярдәм булды. Ул бүтән дөньядагы зур татар гаиләсенә мөрәҗәгать итеп, аларны җыя алган лидер икәнен күрсәтте ул. Biz үзгәрешләр заманында яшибез. Көн туса бер яңалык. Һәр кем үз мәшәкатьләре белән, үз фикере белән, үз язмышы белән яши. Әмма безнең һәрберебезнең кыйбласы бар. Без татарлар. Бу фикер йөртүдә biz күреп торабыз татар тормышының этапларын. Үзебезнең субханалла зур тарихыбыз бар. Ул тарих һәр вакытта да безгә горурлык тудыра. Шул вакытта безнең каршыда зур бурычлар куя. Татарстан, мәркәзебез Казан, бүтән татарлар өчен ул безнең төп йортыбыз, төрт нигезебез, үрнәгебез һәм татарларга ярдәм итүче менә өлкә дип әйтәбез. Biz үзебезгә булмаган җирдә төрле дошманнар табабыз. Менә интернет китте, илләр ачылды, монда югалтык дип, һәм үзебездә карыйбыз, менә шу шайтаннарга ышанып, үзебезгә җиңеллек эзлибез. Алай булмый. Монда милләтне саклар өчен, татар телен саклар өчен, татарны көн сайын эш алып барырга кирәк. Үзебез, шунда үзебезгә кирәк милләт, үзебез берләшик. Һәм берләшә алабыз. Һәм безне бетерә алмаслар, әгәр дә без бердәм булсак. Һәм Татарстан, татар дөньясының терәге, әбит татар дөньясының теге ихтиҗларын карагатландырган өчен кемгәдер каршы да әйтергә мөмкин. Шул вакытта, әлбәттә, бу шундый җавап булды. Асалы җавап, чөнки бу текстның бит урысчасы да бар. Башка милләтләрдә укый һәм анда тел тидерлек түгел. Шулай итеп, зиялыларга бу шундый бер яңа сүз булды һәм бу сәяси лидер сүзе инде аңа төрлечә радикалча карарга да мөмкин, ләкин ул бит президент. Оның әлеге вакытындагы кыйбласы шулай булгач, ул уңай әлбәттә. Күреп торабыз инде шушы стратегия булган вакытта, программаларны күргән вакытта, алар бит һәр вакытта да безнең президентыбыз исеменнән чыкты. Шушы стратегия язу турында. Стратегия язган вакытта, очрашкан вакытта ул фикер йөрткәндә әйткән, менә карагыз, үзебезнең стратегияның проекты булганда күпме өлкәләргә, илләргә барып, халкыбызларның фикерләрен җыйганнан соң, үзебезнең республика күләмендәге татар халкының үзенчәлеген, программасын үзгәртү турында аның бит бурычы буенча эшләнде. Менә берничә көннән без аны дәүләт ягыннан карар итеп кабул итәбез. Һәм беренче тапкыр 100 миллионнан дип әйтәбез. Менә шушы татар халкының үсеш стратегия буенча чыккан матди һәм финанслар ягыннан без аңа ярдәм итәбез. Вактан да бик матур килеп чыга. Әгәр дә бу дөньяда яшәгәндә безнең балаларыбыз түгел, оныкларыбыз татар телендә сөйләсә, бу дөньяда без бик зур эшләгән дип үзебездә санар идек. Татар булып туган адәм баласы һәр кылган мизгеле белән безнең милләтебезгә эшләргә тиеш. Ния без үзебез укырга һәм укытырга тиеш түгелме? Балаларыбызны җитәкләп мәктәпкә алып барырга тиеш түгелме татарча мәктәпкә? Татар теле тынмый яңгырасын, бар тарафта илдә һәр гаиләдә. Минемчә, аның әһәмияте Татарстандан читтә яшәгән татарларга күбрәк кагыладыр дим мин. Чөнки беренчедән, менә аның гаилә дигән сүзе булды. Менә татар халкы өчен әйтелгән иң кадерле сүзләрнең берсе ул без бер гаилә.
bir гаиләдә һәр вакытта да дус яшәгәннәр. Өлкән буыннарга, әби бабайларга, әтиләргә зур ихтирам белән караганнар. Татарлар һәр вакытта да милләтчән булачак, алар менә үзебез өчен генә, безнең өчен генә тырышмаганнар. Һәр вакытта да күршеләрне, бүтән милләттәшкә кулга-кул тоташтырып, алар менә Россия тарихында да күп тапкыр менә татар лидерлары, татар җитәкчеләре, татар геройлары һәр вакытта да менә бүтән милләтләрне үз ягында куплап, өндәп, бергә зур эшләр эшләгәннәр. Татар буларак дөньяга чәчәргә менә миңа бу мәкалә илһам бирде дип әйтергә мин. Рәхмәт лидерга. Әле дөрес әйткәндә булган чыграк вакыт. Шунында кая барабыз, кем бара, фикерләрдә бер үк түгел, стратегия ясауда җиңел түгел, кыйбла ничектер компасы әйләнеп тора. Шул компаска ниндидер ныклык бирде бу, кайда кыйбла, кайда ничек дигәндә. Үзебезнең конституция, азатлыгыбыз бар. Үз вакытында шушы Россия белән Татарстан арасындагы договор нигезендә без икътисади ягыннан, налоглар ягыннан күп табышлар алып, үзебезгә калдырып, без алга китә алдык. Шуңа күрә менә безнең җитәкчеләрне, татар халкын менә шундый кирәк вакытта аңлап, ил өчен, милләт өчен эшли белүләре без аны тагын күрәбез. Бүгенге көндә безнең республикабыз ва Россия күләмендә ул лидер регион. Безнең үткән зур тарихыбыз бар. Бүгенге эшләгән эшләребез бар. Һәм без менә лидер буларак безнең иртәгә матур булып, дус булып, бердәм булып, бәхетле яшәйсебез килә. Без бит шуннан да сувенир түгел, татар дигән теге тел шартлата торган түгел, бүген яши торган һәм яшәргә тиешле халык, һәм әлеге соңгы вакытлардагы шундый шикләнү, сигенү гамәлләре баралар, бары үзебездән дә бар, читтән дә бар, басымда булыр кемдер телидер дә. Менә шул вакытта менә шушы нык торганыбызны һәм закон нигезендә үзебезнең республикага таянып һәм башка татарлар яшәгән илләрнең законнарына һәм җитәкчеләренә, халыкларына таянып бергәләшеп эшләргә һәм үзебезнең халкыбызны якларга, үзебезне сакларга дигән фикер файдалы булды бу. Biz tarixli халык, biz дәүләтле халык, biz bilimli халык. Biz үзебезнең гореф-гадәтләребез, мәдәниятебез, мәгарифебез бөтен яктан да уңган халык дип әйтергә була. Шуңа күрә менә шушыларга таянып, biz менә булган үзебезнең тарихыбызны, бүгенге көнебезне иртәгәгә дә менә шулай матур кояшлар чыгып, бәхетле халык булыр өчен яшь буынга җиткереп, аларга бирергә тиешбез. Ләйсән Асадруддинова, Татарлар, Казан.